Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Гүлназ Ибрахимова. Россия Федерациясының Дәүләт Думасына һәм Татарстан Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар тәмамланды, нәтиҗәләр озак көттермәс. Йылдызлык һәм безнең заман фестивальләре лауреатлары барлыгы 20 районда чыгыш ясады. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе оештырган Элмә токталар бәйгесенең җиңүчеләре ачыкланды. Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясының иртәнге сәгать 6-га якынча мәгълүматлары буенча сайлауларда 78%-тан күбрәк сайлаучы тавыш биргән. Единая Россия партиясе 80,2%, КПРФ 8,81%, ЛДПР 2,68%, Справедливая Россия 2,4% тавыш җыйган. Участокларда санитар-эпидемиологик нормаларны бузу очраклары ачыкланмаган Роспотребнадзорның республикадагы оешмасы әнә шундый нәтиҗә чыгарды. Бу хакта матбугат конференциясендә ведомство җитәкчесе Марина Потяшина сөйләде. Барлык участоклар тавыш бирү башланганчы санитария чаралары белән эшкәртелде. Сайлау көннәрендә инспекторлар битлекләр, антисептиклар булуын тикшерде. Барлык сайлаучыларга бер тапкыр кулланыла торган каләмнәр, перчаткалар бирелде. Участокларда кагыйдәләрне тупас бузу очраклары ачыкланмаган. Хәзер барлык сайлау участоклары кабат санитар эшкәртелә. Татарстанда сайлауларда чит ил экспертлары да эшләде. Германия, Мавритания, Сүрия вәкилләре, шулай ук халыкара күзәтүчеләр Казакъстаннан килгән делегация бар иде. Барлык процессны тавыш бирүдән башлап мәгълүмат һәм күзәтү үзәкләре эшенә кадәр күзәттеләр. Чит ил экспертларының игътибарын беренче чиратта мөмкинлекләре чикле сайлаучылар өчен тавыш бирүнең үтемле булуы, санитар-эпидемиологик нормаларның катгый үтәлеше, өйдә тавыш бирү мөмкинлеге җәлеп итте. Тавыш бирүнең ачык узуын күзәтүчеләр камера аша аңа шулай ук чит ил экспертлары югары бәя бирде. Чит ил экспертлары район һәм шәһәр сайлау участокларында булды. Татарстанда узган сайлауларда күзәтүчеләр сыйфатында блогерларны катнашырга җәлеп иткәннәр иде. Алар социаль челтәрләрдә тавыш бирү барышын трансляцияләде. Әлеге тәҗрибә уңышлы булып чыкты. Бу сайлауларның барышын Россиянең барлык төбәкләрендә диярлек трансляцияләделәр. Инициатива Татарстанда да уңышлы кулланылды. Якынча һәр 100 күзәтүче блогер иде. Татарстан Дәүләт Советында иң игътибарлы татарстанлыларны бүләкләделәр. 1 февральдан алып 1 сентябрьгә кадәр оештырылган хаталы Элмә токталарны табучылар арасында бәйге тәмам. Тулырак алдагы язмада. Алабугада яшәүче Гөлназ Титова халык контроле дәүләт мәгълүмат системасына барлыгы 50 хаталы Элмә токтасын юллаган. Мондый тупас хаталар булуына оят ди Гөлназ. 1000 еллык тарихы булган, музейлары, һәйкәлләре гаять күп булган, мәдәниятле Алабугада да ни аяныш шушы проблема бик еш очрый. Аларны күргәч, әлбәттә, йөрәк әрни. Алабугага да бит бик күп югары дәрәҗәдә кунаклар, туристлар килә дә, алар монда надан халык яши икән дип китәләрдер кебек, миңа оятта булып китә инде. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән агымдагы елның 1 февраленнән 1 сентябренә кадәр һәр кеше Элмә токталар, топографик билгеләр, юл күрсәткечләре һәм торак йортлар аншлагларындагы исемнәр һәм язуларда хаталарны ачыклап, фотосурәтләрне халык контроле платформасына юллый алды. Бу бәйге һәм менә бу Элмә токталар, визуаль мәгълүмат чараларында хаталар ул тел язмышы өчен башкарырга кирәкле 1000 мәшәкатьченең берсе генә әлбәттә, һәм бик мөһиме, чөнки күзгә чалына бит. Без күрә торып, үзебез татар егетләре, кызлары булып, татар теленә шулай мыскыллы карашны түзеп торырга тиеш түгел әлбәттә. Чөнки закон таләп итә бит әле ничек булырга тиешлеген. Шуңа күрә менә мондай битараф булмаган, тигрәннән кызыксынып эшли торган милләттәшләребезне киләчәктә дә безгә бу эшкә киңрәк җәлеп итәргә кирәк. Барлыгы 3000-нән артык гариза кабул ителгән. Шуларның 1268 буенча инде төзәтү чаралары күрелгән. Калганнары буенча эш алып барыла. Азилә Батырханова, Татарстан яңалыклары.
Ел инженеры 2021 республика конкурсына гаризалар кабул итү дәвам итә. Конкурс Татарстан президенты ярдәме белән республика предприятиеләре һәм оешмаларының иң яхшы инженерларының уңай тәҗрибәсен таяну, бүләкләү һәм тарату, шулай ук яшьләр арасында инженер хезмәтенә карата кызыксыну формалаштыру максатында үткәрелә. Бәйге 2 этапта уздырыла: читтән торып һәм турыдан-туры. Беренче этапта экспертлар гаризаларны сайлап ала, икенче этапта күчмә семинар була. Анда мастер-класслар, тренинглар, тестлар уздыру эшләрне яклау каралган. Конкурста инженер белгечлеге алучы югары уку йортлары укучылары, Татарстан предприятиеләр инженерлары катнаша. Конкурс лауреатлары Татарстан президенты катнашында ел ахырында бүләкләнә. Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы ел ахырына кадәр 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балаларга, шулай ук 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалары булган ялгыз ата-аналарга пособие билгеләү кагыйдәләрен үзгәртә. Пособие мохтаҗлыкка комплекслы бәя бирүне, гаилә әгъзаларының хезмәт хакы, стипендия, эшкуарлыктан кергән табыш, пенсия булуын исәпкә алып билгеләнә. Исегезгә төшерәбез, 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балаларга айлык түләүләрне 2020 елда Россия президенты Владимир Путин гамәлгә кертте. Аны аз керемле гаиләләр ала. Соңрак ил җитәкчесе мондый ярдәмне адреслы итәргә йөкләмә бирде. Шуңа бәйле рәвештә 2021 елда ярдәм күрсәтү кагыйдәләре камилләштерелде. Татарстан диния нәзарәте башлангычы белән гадәттәгечә гышыр сәдакасын җыю, мохтаҗларны азык-төлек белән тәэмин итү кампаниясе башланды. Мөфтият 2021 елның 25 сентябрен Татарстанда гышыр көне дип игълан итте. Мәчетләр гышыр сәдакасы итеп җиләк-җимеш, яшелчә җыя. Азык-төлек җыелмаларын аз керемле мохтаҗ кешеләргә тапшыралар. Казанда гышырны нәзарәт карамагындагы Зәкат хәйрия фонды кабул итеп тарата. Фондта 1000нән артык мохтаҗ гаилә исәптә тора, күп аз керемле авыру балалар тәрбияләүче гаиләләргә гышыр таратыла. Әлеге исемлектә булмаган, ләкин гышыр рәвешендәге азык-төлекләтә ярдәмне алырга теләүчеләр керемнәре турында белешмә алып фондка шалтырата ала. Телефон экранда күрсәтелгән. Гышыр алып килергә теләүчеләр шушы ук номерга шалтыратып сорауларын бирә ала. Гышыр мохтаҗларның милләтенә, диненә карамыйча, үзләренә шулай ук хәйрия оешмаларына, социаль учреждениеләргә өлешенә. Республика күләм фестивальләр берләшеп Татарстан буйлап иҗади сәфәр оештырды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән уздырылган Йолдызлык һәм безнең заман фестивальләре лауреатлары барлыгы 20 районда чыгыш ясады. Буа шәһәрендә узган Яшь йолдызлар концертын хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов та күреп кайтты. Йолдызлык һәм безнең заман фестивальләре лауреатларының иҗади сәфәре республиканың бик күп районнарын кулачлады. Төп чара, гала-концерт Буа шәһәрендә узды. Приволжский территория балалары һәм Казаннан килделәр. Алар бу көнне күптән көтәләр инде. Сәхнәдә матур иттереп үзенең талантларын күрсәтәләр безгә. Концерт программасы гел үзгәрештә. Яшь йолдызлар тамаша яңаларын да, инде моңа кадәр яратып тыңлаган җырларын да тәкъдим итте. Әлбәттә, берсеннән-берсе дәртле биюләр дә башкарылды. Сегодня у нас финальный день, апофеоз. Бүген фестивальнең соңгы көне. Һәм аны Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов балаларга бүләк иткән. Монда бик көчле коллективлар, бик талантлы балалар катнаша. Каладагынан түгел, салада яшәүче балалар да зур сәнгатькә юл яруга, аларны барлыга ярдәм иткән фестиваль Татарстан Республикасының аерым бер горурлыгы. Бу алар өчен дә Йолдызлык фестивале лауреатларының чыгышлары зур бүләк булды. Искәндәр Гыймалдинов, Ирия Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез алдагы минутларда. Бүген Казанда Тинчурин исемендәге 10-нчы халыкара заман милли драматургиясе фестиваленә йомгак ясала. Безнең махсус репортаж. Татарстанның халык РСФСРның от казанган артисты Вафира Гыйззәтуллина хөрмәтенә истәлек тактасы куелды. Даими сәхифәбез актуаль әңгәмә кунаклары яшь артистлар Зөфәр Нурдинов һәм Эльза Моратхуҗина.
Татарстанның халык РСФСРның от казанган артисты Вафира Гыйззатуллина хөрмәтенә истәлек тактасы куелды. Тулырак алдағы язмада. Вафира Гыйззатуллина җырлаганча, кымбураны ук булмаса да, байрак җилфердәрлек җиллейде ул көн. Ургылы баккан җыр җил ярсуыннан да, юлдагы ыгы-зыгы гөрелтесеннән дә көчлерәк. Очраклы узып баручылар җырчының тавышына сокланып, туктап кала, кызыксына. Ә белгәннәре искә алуларына шатланып, рәхмәтләрен җиткерә. 20 ел элек арабыздан фаҗигали рәвештә китеп барган Вафира Гыйззатуллинаны халык таный, халык ярата. Аның тышкы кыяфәтенә түгел, ичке дөньясы да шундый матур иде. Кишелекле шундый, һәр кешегә булышырга җыенадыр. Сәнгатенә инде барыбыз да гашыйгы инде, әйтеп бетерә торган түгел. Җырчыны искә алганда күпчелек тамашачыга таныткан җыры аша хәтерли. Вафира Гыйззатуллина дигәч, туй җыры, зиләүлекләр арасында көзге ачы җилләр, язмышының хәл иткеч җыры кымбураны да искә төшә. Әйе, халкына, теленә, тарихына гамле җырчы илдә көрәш барган чакта өйдә утырмады, мәйданга чыкты. Milli harekatların katnaşıp, yardım ederler Gülzade bilen birge. Ondan sonra milli hareket düveneye başlagach, uramlarga çıkıp kımburan jırlap, soңгы сулышына kadar bizden bilen birge buldu beterge kere. Vafira Gıйззатуллина инде татар milli hareketinin en aktif, en güçlü, en moңлы, en dertli, şunday en nefis kişisi idi o. Әнә нинди итеп мәңгеләштерелгән Вафира Гыйззатуллина заманында нәкъ Туфан Миңнуллин искәрткәнчә, ой сыман уйга, милләт гаменә чумган килеш моңланып утыра. Бер яктан моңсу да, бер яктан горурлык та ниндидер. Татар халкы өчен җанын тәнен биргән әниебез. Искә алу мәрәсимен Фердинанд Сәләхов алып барды. Чыгыш ясаучылар җырчының талантында, ташкынга каршы бара ала торган халкын да искәртте. Истәлек тактасы куюда башлап йөрүчеләргә кат-кат рәхмәт сүзләре дә җиткерелде. Biz bu işni indi yıl элек башландык, бергәләшеп, туганнар белән, Камилә ханым белән бергә. Шуңа күрә бу эш булай гына тиз генә булмады. Ул менә шул сындырып чыккан эш дип санап була. Һәм нәкъ бүген без беләбез 16 сентябрьдә 20 ел элек Вафира Гыйззатуллина арабыздан фаҗигали рәвештә китте. Ләкин менә без күрәбез, күп халык җыелды һәм ул иң беренче аның дәрәҗәсенең билгесе һәм 20 ел узса да аның тавышы, аның эшчәнлеге һәр вакыт милләт күңелендә. Тавышы белән бетереп ала, туры сүзе белән йыгып сала, ярдәме белән тора алмас җиреңнән бастыра торган Вафира берәү генә иде шул. Аның башкаруында туган тел халкыбызның аяк-үрә басып җырлый торган гимнына әверелеп китте. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. 15-20 сентябрь көннәрендә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чираттагы театр фестивале үткәрелде. Тулырак алдагы язмада. Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы халык ара заман милли драматургия театр фестивале милләт ара һәм театр ара элемтәләрне ныгытуга, заман милли драматургиясын саклап калу һәм халыкка җиткерү максатыннан уздырыла. Бер атна дәвамында төрле театр коллективлары үзләренең иң кызыклы, уңышлы спектакльләрен тәкъдим итте. Milli dramaturgiyanın qayсы якка бару юнәлешен, кыйбласын ничегрәк алып барырга, менә бүтән өчен шул нинди проблемалар бар, шуларны тикшереп, ничек qayсы якка алга атларга икәнен уйлыйлар, фикерлиләр һәм ниндидер нәтиҗәгә киләләр. Фестиваль кысаларында Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры күренекле драматург Кәрим Тинчуринның туган көнендә үзенең 88-нче театр сезонын полиционер музыкаль комедиясе белән ачып җибәрде. Спектакльне Илгиз Зәйниев пьесасы буенча күптән түгел театрның баш режиссер вазифасына керешкән Туфан Имаметдинов куя. Классика белән генә яшәп булмас.
Тинчурин һәм Сәйдәш вакытларында алар үзләре дә хәзерге заман проблемалары, хәзерге заман персонажлары турында сөйләп инде дан алдылар. Шуңа күрә менә без аларның традицияләрен дәвам итәбез. Фестиваль Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы театр әһелләре, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры ярдәме белән үткәрелә. Мәдәният министрлыгы карары буенча фестивальдә Татарстан Республикасының һәм Россиянең барлык профессиональ театрлары катнашты. Тинчурин кебек Тинчурин юлына төшеп, үзебезнең милли юлыбызга төшеп, үзебезнең акылыбызны, аңыбызны җиңеп, театрларыбызны үзебезнең халкыбызның ишенә төшерергәсе килә. Менә шушы бөтен фестивальләрнең теләге дә шундый булсын иде. Менә бу елгы фестивальнең бүгенге драматургиягә багышлануын мин үзем бик уңай яктан гына бәяләр идем, чөнки үзем дә каләм тибрәтүче буларак та, гади тамашачы буларак та, театр дөньясында эшләүче буларак та бүгенге тамашачыга аның менә күңеленә якын булган бүгенге темалар кирәк. Һәм аны әлбәттә бүген иҗат итүче драматурглар чагылдыра. Театр фестивальдә заманча дип атала бит инде. Әлбәттә, менә бүгенге көндә дә безнең яшь драматургларыбыз бар, урта буын драматургларыбыз, алар шушы леккән килгән традицияләрен дәвам итеп, Туфан Миңнуллиннар, Ризван Хәмитләр, Аяз Гыйлаҗевларның традицияләрен дәвам итеп, ләкин үзләренчә бүгенге көннең драматургиясе ничек булырга тиеш дигәнгә җавап эзлиләр. Фестивальне катнашучылар үзара тәҗрибә уртаклашу мәйданы итеп кабул итә. Беренче тапкыр 1991 елда уза. 2014 елда фестиваль халык ара статуска ия була. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Студиябезнең кунаклары Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Зөфәр Нурдинов һәм Эльза Моратхужина. Лекен Эльза, хәерле көн Зөфәр. Исәнмесез? Сезне беренчедән Камал театры дип аталган зур карап каяк басугыз белән котлыйм. Зур карап. Менә бу карапка кайлардан урап килдегез, юлларыгыз ничек? Чөнки һәркемнең үз юлы бит бу зур карапка. Мин үзем Актаныш районыннан һәм сәнгатькә инде актер тормышына булай икенче образованием тора. Беренче белемең нәрсәдә? Беренче минем ата-бабалардан калган, минем әтием дә шул, абыем да шул, бабакай да шул сельхоз образование. Эльза сезнең? Мин инде 11 классны тәмамлап, егәне биреп, менә Фәрит абыйга укырга кердем. Кайсы төбәктән? Баулыдан, әйе, Баулы шәһәреннән, үзеннән. Шулай һәм менә инде 4 елны укып, хәзер Камал театрында Бергә, әйе. Бергә калдык алар. Аңлауымча, Фәрит әфәнде Бикшәнтәев алып килде сезне монда үзенең тәрбияләгән студентларын, әйме? Әйе, без 4 ел мәдәният институтында укыдык. Һәм менә инде 4 ел беткәч, безне уныбыздан 5-не калдырдылар Камалда. Шулай. Фәрит абый безне барды, җитәкләп, таныштырды. Әйе, театр белән. Димәк, ул яктан бик сезгә уңыш елмайган, кем әйтмешли, рольләрегез дә барды дип уйлыйм. Яңа сезонда нәрсәләр көтә? Яңа сезонда бик күп яңалыклар көтә. Менә ибенчесе, ул гадәттәгечә Марсель абыйның туган көненең хөрмәтенә 4-се, 5-се, 6-се, 7-нче ноябрьдә Сәфәр спектакле. Пьесаның драматургы ТМВДши Альберт Шакиров юлчы программасына бара. Режиссер Рамил Гараев. Сез үзегез кем буласыз? Мин үзем кыска гына бәләкәй рольдә көтүче ролен уйнаячакбыз, көтүче егетләр ролен. Башланганда әлбәттә бик шәп роль. Һәм үземнең группадаш белән шунысы Аллага шөкер. Без икебез чыгабыз анда. 5 минутлык кына. Дебют, дебют. Уңышлар юлдаш булсын. Амин. Сезнең Кышын Әмирхан Еникинең повесте буенча Рәшә дигән спектакль чыга. Режиссеры Әйдәр Җаббаров. Беренче тапкыр куелачак бу спектакль. Куелачак сәхнәгә. Һәм менә инде ул повесть турында әйтеп җибәрәмәс генә. Бу инде повесть 1962 елны чыккан һәм халык арасында ниндидер резонанс тудырды. Мин анда бәләкәй генә роль уйныйм. Безнең шундый дебют, мин Гамбәр дигән кызны уйнаячакмын. Шулай. Әлбәттә, теге кем нәрсә диләр әле, генерал булырга хыялланмаган солдат. Солдат түгел дип әйтәләр, әйме? Нинди уйлар белән киләсез театрга? Әлбәттә инде таналырга инде. Исәп шул зурдан инде. Нинди рольләр уйнарга? Әлбәттә кичкенә рольләрдән башланган. Кичкенә рольләрдән башлап рольләргә ышаныч тудырырга инде. Башта бит ышандырырга кирәк үзеңдә.
башкарып чыга аласың әле. Мында бит укытучыгыз инде сезне уку барышында эшкә еккәндер дип булар. Әлбәттә без инде күптән массовкаларда Беренче курстан без менә кызлар белән Тәшмингән читәнгә дигән спектакльдә массовый рольдә уйнадык. Аннары икенче курста безне Зәңгәршәлгә керттеләр, бөтенебезне уныбызны. Икенче курста Уткүршеләр спектакль бар. Аннары без парковканы уйнадык. Икенче курста үзебезнең бер шәмбе көн кич белән һәм без студентлар белән менә дипломный спектакльне парковка дигән Сөмбел Гафарова дигән парковка. Уже ачык зрительгә үзебезнең эшне уйнадык инде. Гомумән театрда нинди премьерлар көтә? Шул Әзгенә сермәс күрсәтегез. Әзгенә сер. Сәфәр, Рәшә һәм Тимур Кулов дигән режиссер киләчәк. Мәскәүдән бугай инде ул. Мәскәүдә, Россиядә, Татарстанда да куйган иде ул спектакльләр. Һәм менә Алла буйырса, безнең белән дә, безнең театр белән ниндидер бер спектакль чыгарачак. Пьесасын беләсезме? Пьесасын әле фикер алышу бара. Һәр нинди шундый әңгәмә бара инде. Физалашу. Субханалла. Һәм проектлар, бик күп проектлар көтелә. Нинди проектлар? Мәсәлән, шул флешмоб формасында була инде, урамда йөрүләр, уен-фесттан дәвам итер инде ул балаларга. Уеннар уйнату инде, татар халык уеннарын уйнатабыз без. Без инде менә 2 тапкыр яшьләр булгач катнаштык. Балалар белән уйнадык. Дворда шулай чыгасың, балаларны чакырасың, шулар белән төрле уеннар уйныйсың. Һәм дә Әлифнең 2нче сезоны чыгасың. Әленең. Әлиф түгел, Әленең. Әленең, бу сер. Әзгенә ашып күрсәтәсез инде, Әзгенә. Безнең белән була инде, яшьләр белән. Аның быелгы темасы шундыйрак булачак инде, картлар һәм яшьләр. Һәм без яшьләр менә шулай парлашып, алардан интервью алачак. Интервью, биографиясы. Карт актерлардан инде уже опытлары зур булган. Әзгәр Шабый Шакировтан, Ринат Таҗетдиновтан, Найла Пагареевадан һәм башкалар, Равил Шәрифовдан интервью алачакбыз инде. Тәҗрибә уртаклашу. Тәҗрибә уртаклашу була. Үзебезгә дә кызык, но шул вакытны әзгенә куркытып та тора инде. Менә бу куркыту димәктән сәхнәдә уйнаганда сез массовкалар уйныгыз дип әйтәсез бит инде. Менә бу беренче рольләрегезне уйнаганда шул метрлар янында дип әйтәбез инде. Осталар янында уйнау, алар янында кайнашу әзрәк өмет уятамы сездә, дәрт бирәме сезгә менә алар белән бергә уйнау? Әллә куркытамы киресенчә? Минем истә ничек кайсы актерның безгә Зәңгәршәлдә уйнап чыкканнан соң шулай дип әйткән. Рәхәтсез белән уйнау. О, biz аны шул хәтер шатланып, безгә шул сүз җитә иде. Алар гел әйтәләр инде менә яшь кан килде дип әйтәләр. Нидер энергообмен бара, аларның безнең белән шундый дуэт килеп чыга инде сәхнәдә, шулай уйнавы бик рәхәт. Шулай була күрсен, театрда шуннан да ул дулкын булып артистлар килә, һәр үзенең буын дип әйтә, сез уллар дип әйттегез, картлар дип әйттегез хәтта әйме? Уллар дип әйттегез. Уллар дип әйтәсез. Сезгә дә алгайырга язсын. Менә шулай итеп буын булып театрга артистлар килсен, һәм ул театрның тарихы бетмәс булсын. Амин. Тамашачыларга мин исегездә калдырыгыз дип әйтәм. Эльза Мурат Хуҗина һәм Зөфәр Нурдинов. Менә алар сезнең күз алдыгызда һәм алар танылсыннар һәм сез аларны яратыгыз. Амин. Амин. Рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.